Мөхтәрәм җәмәгать, инде менә пәйгамбәребез белән бәйле без вәгазьне тыңладык. Хәзер исә менә сәхнәгә чыгып мөнәҗәтен тапшырачак, безгә бүләк итәчәк ханым да нәкъ менә шушы теманы сайлаган. Хәмисә ханым Бегичева, ул үзенең мөнәҗәтен бүген, бүгенге кичәдә сезгә, сез кардәшләргә бүләк итәргә тели. Хәмисә ханым, рәхим итегез. Ул гали зат өммәтеннән булгучы без, бәндәләр, бу мөкатдәс көнне, айны котлыйбыз чын күңелдән. Рухына 100 000 салават илә сәлам. Мәрхәбә, йә, мәрхәбә! Туды Рәсүл җир йөзенә, дөньяны нур каплады, коткарып караңгылык тин, безне Аллаһ саклады. Аллаһының дусты син, и Мостафа Мөхәммәд, безгә шәфәгатьче сән, сән Мостафа Мөхәммәд. Син Аллаһның хабибе, гөнаһларның табибе. Һәркем сине ят итте, и Мөхәммәд Мостафа. Күп рәхмәтләр булсын сиңа, күп сәлам булсын сиңа. Шәфкать әйләсән безгә, я Мостафа Мөхәммәд. Саллаллаһу галә Мөхәммәд, саллаллаһу галәйһи вәссәллим. Аллаһуммә салли галә вә сәллимә вә Мөхәммәд вә барик галәйһи. Рәсүл исме ислам җаны, күкрәгеңдә сакланы. Кушканын тот дәхи аның, изге Мәүлид ае туды. Җир йөзендә бәйрәм итә барча мөселман бу көн. Гүя 550 миллион бар да бер туган бүген. Каршы алыйк Мәүлидеңне, я Мөхәммәд Мустафа. Салават әйтеп әрвахка сәлам әйтәбез сиңа. Салаллаху алейкә я нур, сән Мөхәммәд Мустафа. Бәхетле без мөселманнар, мөселманлык хакы бездә. Шәригатьтән адашмасак, безнең юлларыбыз якты. Йә бәндә, Аллаһ ризасы өчен, Хак ризасыңа тәвәккәл һәр эшең. Ниятең булса әгәр дөрес синең, пакь сыйфатларын җый пәйгамбәрнең. Коръән укып, дин өйрәткән дусларына. Ачык йөз илә караган дошманына. Хакыйкатьне сөйләргә һич курыкмаган. Буйсынган ул Хак Тәгалә кушканына. Илтифатсызлык күрсәтми фәкыйрь диеп, Исе китми дәрәҗәле бу бай диеп. Кешенең гаебе булса, йөзенә ормый, Дия иде, йөзгә ору үзе гаеп. Мәүлид уку изге эш, изге сабак, Һәм җумартлык кыйлсаң аңа зур савап. Чын күңелдән хөрмәт итсәк Мәүлиден, Раббысыннан табар ул максудын. Яратылгансыз дип уйлыйм, Рәсүлуллаһның нурыннан. Күзләрем сезне эзләде, Күңелем эзләп тапты сезне. Әлхәмдүлилләһ. Бик зур рәхмәт, Хәмисә ханым. Нәкъ төн уртасында Тәңре чәчте җиргә пакь нурын. Чумды дөнья котси нурга, калмады һичбер урын. Ялт итеп, күкнең капусы ачылып китте кинәт. Нурани баскыч сузылды һәм тагын күктән кинәт. Төште дә барча мәләекләр тезелде сафланып. Очты бетте бар начарлык, калды дөнья сафланып. Исмәде җил, акмады су, төн кабердәй тын иде. Мәлгун Иблис һәм аның иптәшләре тоткан иде. Әнә шул рәвешле һидаять кояшы безгә хак юлда бер ярдәм, бер юл күрсәтте. Инде безгә алга таба юл күрсәтүче һәм менә шушы юлыбызның хак икәненә инандыручы шәхесебезне сәхнәгә дәшәсем килә. Илдус хәзрәт Фәизнең вәгазен тыңлыйк. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, әссалату вәссәламу аля расулиллаһи Мухәммәдин вә алиһи вә сахбиһи әҗмәгыйн. И сөенеч, иң кадерле изге Мәүлид ае килде. Мөэминнәргә шатлык биргән изге Мәүлид ае килде. Шушы дүрт юлдан торган бер кечкенә шигырь, хәтта безнең сәхнәбезнең түрендә язылып куйган изге Мәүлид ае дип белгертә торган кешеләрнең бәрәкәт бирә торган, һәрбер эшләрендә, һәр тормышның һәр мизгелендә бер уңышларга ирештерә торган вакытлар килде. Ни өчен шулай зурлыйбыз соң без аны? Ни өчен Мәүлет ае дип безнең халык һәрвакытта да шушы көннәрне, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм туган көннәрне олылый, зурлый дигән сорау туа һәрвакытта да. Чөнки Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә шушы дөньяга үзенең бер сөеклесен, үзенең иң кадерлесен, үзенең иң якын булган бөтен 18 мең галәмгә рәхмәт буларак әйдәп баручы, шушы караңгылыктан, бозыклыктан коткаручы пәйгамбәрен Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләмне китерде. Рабигыль-әүвәл, пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм шушы айда туган, шушы айда вафат та булган. Без белүебезчә, һәрбер кешенең шулай һәрвакытта да, әгәр дә чыннан да тәҗрибә кылып карасак, һәрвакытта да кеше кайсы вакытта туса, шул вакытка чамалабрак бу дөньядан китеп тә бара. Кояш исәбе белән генә түгел, ай исәбе белән. Атнаның кайсы көнендә бу дөньяга килсә, шул вакытында, бәлки, күбесенчә китеп тә бара. Кайберләре әйтә, ул бит анда тумаган, ул бит аны ул вакытта булмаган, нишләп аны шушы көндә, нишләп бу көндә аны хөрмәт итәргә кирәк дигәндә без әйтәбез, Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи вәссәлам килгән көнне без бергә җыелышып, бергәләшеп Аллаһы Тәгаләнең әйткән Коръәни Кәримендә Саллю, ягъни бергәләшеп салават әйтегез, вә сәллиму, бергәләшеп сәламнәр җиткерегез. Фәзкуру, бергәләшеп җәмәгать белән зикер кылыгыз дигән сүзләренә колак салып, һәрвакытта да шуны үтәргә ашкынабыз. Чөнки җәмәгать, Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы җәмәгатькә бәрәкәт бирәм, диде. Пәйгамбәребез салләллаһу алейһи ва сәлләм дә бу дөньяга тугач, Әминә, анасы, Баламны югалттым, ди, аңыма килдем дә, кая икән соң, кайда китте икән соң бу балам, кайда булыр икән дип тирә-ягыма карасам, әллә алып киттеләр микән шушы минем янга килгән фәрештәләр, шушы хур кызлары дип эзләгән вакытта бер чатта карасам, Сәҗдәгә киткән шушы туган бала һәм нәрсәдер пышылдый, нәрсәдер әйтә, Өммәти, өммәти дигән мәгънәдәге сүзләрне ишеттем, ди. Ягъни өммәтем, өммәтем дип. Мин үзем дигән сүз түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм һәрдаим тормышында яшәгән вакытта, хәтта ачлыктан инде эченә Корсакны сизәр өчен, җыгылмас өчен таш бәйләп йөргәндә, ашарга булмаган вакытта да өммәтем, диде. Әбу Хурайра радыяллаһу ганһ, Без бик ач идек. Шул вакытта, аптыраган вакытта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер чүлмәк сөт китерделәр. Шушы сөтне иң мохтаҗ булганнар арасында бүлеп бир, эчсеннәр, шушыннан туклансыннар, дип әйтте, ди. Һәм инде үзе капмыйча, үзе бер тәгам дә капмыйча шуннан миңа бирде. Иң мохтаҗ, иң каты ашыйсы килгән кешене иң беренче ашат. Әй, Расулуллаһ, миннән дә катырак ашыйсы килә торган кеше юктыр бунда, дип эчемнән уйлап куйган идем шул вакытта. Үзең эч, дип әйтте шуннан соң, ди. Ягъни, өммәтем, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Үзем димәде. Кыямәт мәйданында да һәрбер пәйгамбәрләр нәфси, нәфси, үзем генә, үзем генә дип торганда, Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм уммәти, уммәти, минем җәмәгатем, өммәтем диеп торыр ди. Һәм шәфәгать кылыр Аллаһының рәхмәте белән, Аллаһы Тәгаләнең кушуы буенча, иншаллаһу тәгалә. Шуңа хөрмәтлибез. Ул безгә, ниһаять, Дөнья пычраклыкка, бозыклыкка батканнан соң бер нур алып килде. Нур димәк, Аллаһ Субхана ва Тәгаләнең бу дөньяларны яратыр алдыннан 70 мең ел элек бөтен нәрсәләрнең тәкъдирен кылып куйган вакытта шушында бер нур яратты иң әүвәлдән. Шул нурны урталагай бүлде дә бөтен галәмнәрне, җәннәт-җәһәннәмнәрне шушы яртысыннан бар кылды һәм икенче бер яртысын Киләчәк хәбибем өчен калдырдым, диде. Аның, аны бу дөньяга китерәм, аны шул нурдан яратам, диде. Асылы шуңа күрә нур дибез. Җисме аның адәм баласы булса да, асылы нур. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шушы нурны җибәрде дә, шушы нур белән яктырттым, ди, бу дөньяны сезгә. Сез туры юлда булсын өчен. Сезнең өчен килде ул. Сезне караңгылыктан туры юлга чыгарыр өчен, ди. Аллаһ Субхана ва Тәгалә шулай югары дәрәҗәгә күтәрде. Хәбибем, диде. Адәм галәйһиссәламгә җан өргәннән соң, Адәм галәйһиссәлам җәннәттә булган вакытта, җәннәттә ялгышып, Иптәше Һава, радыяллаһу ганһа, белән дөньяга сөрелгән вакытта, Йә Раббым! Йә Аллам! Үзеңнең хәбибең, сөеклең Мөхәммәд, салләллаһу галәйһи вә сәлләм, хөрмәтенә мине гафу ит, ди. Син нишләп аның хөрмәтенә дип сорыйсың, дигәч, Адәм галәйһиссәламгә әйткәч, кайдан беләсең аның киләсен дигәч, син миңа җан өргәч, күземне ачып җибәрүгә, каршымда Ләүхел Мәхфүздә язылган Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдүр Рәсүлуллаһ дигән кәлимәи таибәне күрдем. Аллаһы Тәгаләнең исеме янында ниндидер бер зат, Мөхәммәд исемле затның исеме булгач, Аллаһы Тәгалә белән янәшәсендә шул, Аллаһы Тәгаләнең исеме белән янәшәсендә шул исемне күргәч, тикмәгә генә түгелдер дип уйладым, ди. Димәк, дөньяга миннән дә артыграк булган, дәрәҗәсе белән миннән дә югарырак булган бер зат киләчәк дип, шуннан соң күңелемә керде. Син шушыны күңелемә төшердең, йә Раббым, ди Адәм галәйһиссәлам. Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләм безгә бу дөньяга килеп, нурын, Аллаһы Тәгаләнең нурын китерде. Шушы нурны һәрбер мөэмин-мөселманга Аллаһы Тәгалә тапшырды. Шушы нур бәрабәренә без менә шушында җыела алдык. Ни өчен? Чөнки кем дә кем бергәләшеп, кушылып салават әйтсә, ягъни кем дә кем бер үзе әйтсә инде, башта. Әгәр бер үзе әйтсә бер салаватны, күктәге бөтен әһелләр шушынарга салават әйтерләр, ди. Күктә санап бетергесез бихисап фәрештәләр, Аллаһы Тәгаләнең әһелләре, якыннары. Якын булган ниндидер затлары Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бар кылган. Алар салават әйтерләр. Әгәр дә җомга көнне әйтсә, 100 тапкыр үзенә салават әйтерләр, ди. Безнең инде Аллаһының рәхмәте белән менә ахшамнан соң җомга керде. Без атна кичнең җомгага каршы булган шушы кичендә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи ва сәлләмне искә төшереп, аны кайберләре әйтә, әлбәттә. Аны бит инде бертуктаусыз әйтергә кирәк салаватларны. Көн саен искә төшерергә кирәк бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмне болай җыелып утырырга кирәк түгел, болай ярамас, нәрсәгә җыелырга кирәк дигәндә, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм үзе үткәрмәгән бит, үзе аның ише нәрсәдә булмаган, туган көннәрен, мәүледләрен үткәрмәгән дигән кешеләргә без әйтәбез, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм атна саен үткәрә туган көнен. Елга бер тапкыр гына түгел. Йә Расулуллаһ, нишләп син дүшәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрен ураза тотасың, дигәч, мин шушы олы гыйбадәт белән үземнең туган көнемне хөрмәтлим, чөнки мин дүшәмбе көнне туганмын, ди. Икенчесе инде, фәрештәләр хисап белән Аллаһы Тәгалә хозурына күтәрелгән вакытта, шуңа күрә Аллаһы Тәгалә минем изгелекләремне кабул итсен дип, олы гыйбадәт белән Аллаһы Тәгаләгә мөрәҗәгать итәм, ди. Ә инде без бергәләшеп шушылай җыелуыбызның сәбәбе, әлбәттә, без көн саен, намаз саен, биш фарыз намазын да, шулай ук нәфелләребездә, болай да, куркып китсәк тә, бер ниндидер шатлык килсә дә, Аллаһуммә салли галә сәййидинә Мухәммәд дип әйтеп куябыз. Әмма инде җәмәгатьтә бәрәкәт. Бергәләшеп Аллаһы Тәгаләне искә төшергәннән соң, Йә Раббым, догаларыбызны Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләмгә дә җиткер. Йә Раббым, Аллага шөкер, мин аның өммәтеннән, Аллага шөкер, ул минем хәтта гөнаһ кылсам да шәфәгатьчем буларак мине, йә Раббым, Синең каршыңда шәфәгать кылачак дип без сөенәбез. Һәрдаим Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләмне искә алып, һәрдаим анарга охшарга тырышабыз. Һәрдаим без аның юлыннан, аның сөннәте белән яшәргә, барырга тырышабыз. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Рәхмәт, рәхмәт Илгиз хәзрәт. Туды мәшрикътән бу исламның кояшы ялт итеп. Тулды әтрафларга нур, торды җиһанны балкытып. Ул кояшта бар иде хикмәтле сер, хикмәтле нур. Чөнки хикмәт сер белән тулган иде безнең Рәсүл. Хак Тәгалә Җәбраилгә иңдереп үз Коръәнен, тар-мар итте җир йөзенең ялганын һәм ботларын. Хак белән ботлан сугышы дүрт тарафта шау итеп. Тордылар һәрбер үз сүзле дошманнар гыйнадан тау итеп. Тәңредән һәрбер зарурәт вакытында Коръән килә, бер аять Коръәнгә инкяр берлә мең дошман килә. Шул рәвешчә күр, мәшәкать чикте хак безнең Рәсүл. Чөнки хаклык дошманы һәр якта тулган сак вә сул. Күп җәфа тарткач, бөтен гомеренәчә үз вакытында ул ачты һәр якларда исламдагылар өчен иң якты юл. Бардылар шул юл белән чын эш өчен сөзәләр сөйләп. Калды дошманнар һәр якта аз һәм бик сирәк. Безне юлыбыздан яздырырга теләүче дошманнар, алар Алла бирсә, киләчәктә дә безгә каршылык күрсәтә алмас. Чөнки күңел сөенеп туймый. Яшьләребез генә түгел, балалар арасында да менә шушы бөтен барлыгы белән Пәйгамбәр күрсәткән юлга, ул безне күндергән юлга баскан балалар бихисап. Менә шуларның берсен, үзе дә нурлы һәм менә аның чыгышы да, аның тавышы да безне илаһи бер нурга күмәчәк. Без бер егетне, яшүсмер егетне чакырыйк әле сәхнәгә. Газинур исемле булыр ул. Газинур, рәхим ит. Авыр уйларда калсаң, өмет тотар кулыңнан. Яхшылыкка ияреп, изге юлдан барыйкчы, бәхет, шатлык табыйкчы. Дөнья киң сәхрә, тормыш кадерен аңлыйкчы. Дога кылыйк без, бәхет китмәсен. Догалар кылыйк, өмет китмәсен бездән. Дога кылыйк без, бәхет китмәсен. Догалар кылыйк, иман китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тәүфыйкларын бирсен, иман оҗмахларын бирсен, җан җау купмасын. Барлык җинаятьләр китсен, акыл саф тойгылар бирсен, тормыш гүзәллеге артсын, яңа таң атсын. Яхшы яман мөһәрбәндә, җаны тәнендә чакта, хак юлыннан китмәсәк, гаеп булыр тормышта. Кемдер сәхрәдә йөрер, кемдер гөл бакчада. Һәркем тәкъдирен күрер. Дога кылыйк без, бәхет китмәсен. Догалар кылыйк, өмет китмәсен бездән. Дога кылыйк без, шатлык китмәсен. Догалар кылыйк, иман китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тәүфыйкларын бирсен, иман оҗмахларын бирсен, җан жау купмасын. Барлык җинаятьләр китсен, акыл саф тойгылар бирсен, тормыш гүзәллеге артсын, яңа таң атсын. Кул тотып бергә, йотылып нурга, дога кылыйк без, өмет китмәсен бездән. Тормыш бәрәкәтләр бирсен, инсаф тәүфыйкларын бирсен, иман оҗмахларын бирсен, җан жау купмасын. Барлык җинаятьләр китсен, акыл саф тойгылар бирсен, тормыш гүзәллеге артсын, яңа таң атсын. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһумма салли галя Мухаммад ва аля آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صل وسلم وبارك عليه، صل وسلم وبارك عليه، صل وسلم وبارك عليه، صل وسلم وبارك عليه. يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم، يا الله يا رحمن، يا الله يا رحيم، يا الله يا سميع، يا الله يا حليم، يا الله يا سميع، يا الله يا حليم. صل وسلم وبارك عليه. Бик зур рәхмәт, Газинур. Аллага шөкер, шундый егетләребез үсеп китә, шундый кызларыбыз үсеп килә. Инде бу алга таба, димәк, Аксу студиясе белән берлектә башланып киткән әлеге Мәүлет кичәләре һичшиксез дәвамлы булыр дип без өметләнеп калыйк һәм инде алдагы елларга һичшиксез тагын да күбрәк, күбрәк җәмәгать белән бергәләшеп, менә шушы бәйрәм кичәләрендә вәгазьләр тыңлап, мөнәҗәтләр тыңлап үткәрергә насыйп булыр дип өметләник. Ә инде менә шушы Мәүлет кичәләре үткәрелә башлаганның беренче елларыннан ук Аны бик теләп күтәреп алучылар да булды. Менә шуларның берсе, Сорнай фольклор-этнографик коллективы. Алар беренче көннәреннән үк шушы Мәүлет кичәсендә иҗади яктан башлап йөрүчеләрнең берсе, махсус үзләренең репертуарына алган аларның әсәрләре дә бар. Менә шушы әсәрләрнең берсен без бу минутларда сезгә тәкъдим итәрбез дә. Сорнай фольклор-этнографик ансамбле. Галәмнәрнең тәрбиячесе Аллаһы Раббыбызга барлык мактау шөкерләребез ирешсә иде. Сөекле Сәгъдебез Мөхәммәд пәйгамбәребезгә, аның сәхабәләренә, моннан ашкан әрвахләргә, әүлияләргә, пәйгамбәрләребезгә, илебез тынычлыгы өчен шәһит киткәннәргә, ата-бабаларыбыз рухына хәер-дога вә сәламнәребез вә туктаусыз салават шәрифләребез әйләсә иде. Амин. Сорнай фольклор-этнографик ансамбле. Мөхтәрәм җәмәгать, менә бездә тагын бер күңелле вакыйга, күңелле күренеш барлыкка килде. Ул да булса, әле без моңа кадәр, моннан берәр ел элек кенә чит башка милләтләрнең, әмма мөселман динендәге булган милләтләрнең менә Дини рухтагы җырларын ишетеп, аларга соклана идек, хәтта аларга көнләшә дә идек. Әмма бүген инде шуңа сөенәбез, безнең яшьләрнең дә һәм инде танылу алган артистларыбызның да репертуарларында мөнәҗәтләр бар. Алар рәхәтләнеп, тамашачылар күпләп, җәмәгать күпләп җыелган урында менә шушы мөнәҗәтләр дә әйтергә мөмкиннәр. Һәм менә күптән түгел генә, моннан ярты ел элек кенә тагын бер вакыйга булды. Моны әйтер идем, Бу, зур вакыйга ның нигезе. Чөнки моңа кадәр гадәти эстрада җырлары, барыбыз, кайберләребез инде ул җырларны, эстрада җырларын безнең яңгырый башлауга сүндереп куя, әмма бар аларга шулай ук игътибар итүчеләребез дә, менә алар үзләренең иҗатларын эстрада җырларыннан башлаганнар иде. Ә менә бүген инде алар аерылып, үзләре мөстәкыйль рәвештә иҗат итәргә карар кылдылар. Һәм нинди рәвештә? Аларның сайлаган юнәлешләре бөтенләй дә үзгә. Алар киләчәктә дини рухтагы җырларны башкарырга тиешләр. Бүгенге яшьләргә дә заманча итеп, яшьләргә, бүгенге яшьләргә, аеруча аларга, балаларга аңлаешлы рәвештә аңлату өчен алар ул җырларны эшләп, яздырып таратырга телиләр. Һәм аларга без чын күңелдән бу эшләрендә уңышлар телик. Һәм бүгенге кич, бүгенге Мәүлет кичәсе әле тагын шуның белән дә истәлекле. Бүген без аларны беренче мәртәбә, алар ул төркемне беренче мәртәбә исемен әйтеп, сәхнәгә дәшәбез. Һәм аларга, әйдәгез без бергәләп хәерле юл телик, бу хак юлда уңышлар һәм каршылыкларга һич кенә дә бирешмичә аларның иҗат итүләрен теләп калыйк. Сәхнәдә Раян төркеме. Әссәләмү галәйкүм, дуслар. Вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү. Киләсе әлеге җырыбыз Мөхәммәд пигамбәр дип аталыр. Ялгышу адашудан коткарыр өчен Аллаһтан бер илче Мухаммад яшәгән. Рухи элемтә аша һәрбер гамәле Иман нуры өчен олы хезмәте. Хира тау мәгарәдә илаһи аваз. Укы, әй Мухаммад, Аллаһ исменнән Коръәни Кәримне Аллаһ иңдерә Мухаммад җанына Ислам китерә. Мухаммад исме аның онтылмас. Ул бөек пәйгамбәр, Ислам иң газиз туры юл. Мухаммад саллаллаху алейхи ва сәлләм. Аллаһ үзе сайлаган соңгы пәйгамбәр, кешелек бәхетенә хезмәт итүче, гаделлекне яклап ул хак дин өчен, шәригатьне яклап кызганмый көчен. Күпме халыкларны әйдәп ияртә, Аллаһның мактавы аңа ирешә. Кылган эшләре аның игелек юлын. яктыртучы иман нуры бит. Мухаммад исме аның онтылмас. Ул бөек пәйгамбәр ислам иң газиз туры юл. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Иң олы вазифаны Аллаһ йөкләгәч, Мухәммәд кызганмыйча багышлый үзен. Тормышка ашыруда изге ниятен, Сабыр түземлектә җиңә михнәтен. Кешеләр күңеленә инану кертә, Аллаһ хакына дип барыш йөртә. Гаделлек яклы Аллаһ илчесе, Мухәммәднең даны мәңге сүрелмәс. Мухәммәд исме аның онтылмас. Ул бөек пәйгамбәр ислам иң газиз туры юл. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Бәләгәл ула бикамалихи, кәшәфәт туҗа биҗамалихи, хәсунат җәмигу хисалихи, саллу алейхи ва алихи. Мухаммад исме аның онтылмас. Ул бөек пәйгамбәр ислам иң газиз туры юл. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Рәхмәт. Рәхмәт. Инде киләсе җырыбыз менә безнең арабызда утыручы, безнең күңелләребезне шатландырып торучы, иманлы ак яулыклар менә бәйләп, безне сөендерүче мөселман хатын-кызларына багышлап җырлыйбыз Мөселман кызы дип атала. Син тугач та әткәң, әнкәң ак яулык бүләк иткән, беренче елмаюың да шунда ук булган икән. Бәләкәйдән өйрәткәннәр фикерләргә, уйларга, Үз тимәсен, субханалла, иманлысың шуңарга. Бала булсаң син асыл таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син, син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә, Яннарында сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә, Яннарында сакта тора гаскәр, гаскәр фәрештә. Курыкмыйсың бернидән дә, Аллаһтан гына куркып, балкы әле бар дөньяга исламның нуры булып. Ирең өзлеп сөя сине, куеныңда күпме бала, Син бит якты җир йөзендә, иң-иң бәхетле ана. Бала булсаң син асыл таш, үсеп җиткәч зур байлык. Синең кебек чибәрләрне бер кайдан булмый табып, булмый табып. Син, син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә, Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр, фәрештә. Син бит безнең күз карасы, Син йолдыз ул һәр төштә, Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр, фәрештә. Иманың бөркелеп тора һәр кигән киемеңнән, Бар мөселманнар ярата сине чын күңеленнән. Патшалар да, дәрвишләр дә баш ия синең алда, Чын мөселман кызы гына бәхетле була ала. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә, Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр, фәрештә. Син бит безнең күз карасы, син йолдыз ул һәр төштә, Яннарыңда сакта тора гаскәр, гаскәр, фәрештә. Район төркеме. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт. Район ураза тотучыларны кертә торган оҗмах капкасы дигән мәгънәгә мәгънәне белдерә икән. Шуңа күрә инде Азат белән Вәлине элек сез тыйнак кына чыгышларын Казан егетләреннән күргән булсагыз, менә бүгеннән инде алар, Алла боерса, бер үзләре бердәмләшеп, берләшеп иҗат итәчәкләр. Мөхтәрәм җәмәгать, инде без әйткән идек, Мәүлид кичәләре беренче мәртәбә генә үткәрелми һәм моңа кадәргеләре үткәрелгәннәренең дә ничегрәк булганын, анда кемнәр катнашканын күрәсегез килсә, Аксу студиясе аларны DVD дискларда да тәкъдим итә. Хәзер тәнәфескә чыккач, үзегез караштыра алырсыз. Инде без хәзер 15 минутка сулыш алыйк, аннан соң үзебезнең кичәбезне, Мәүлид кичәсен, вәгазьләр, мөнәҗәтләр кичәсен дәвам иттерербез. 15 минутка тәнәфес.